Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Һәм безнең бүгенге чыгарылышның кунагы танылган җырчы, автор, башкаручы Ринат Рахматуллин. Ринат әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез, Рәмилә, исәнмесез. Кадерле Луч телерадио компаниясының караучылары, хәерле кичләр. Без сезнең белән очрашуыбызга бик шатбыз һәм безнең әңгәмәне сезнең зур сәхнәгә ничек аяк басканыгызны искә төшереп алудан башларга теләр идек. Без беләбез сезнең кино һәм театр актеры икән, ә менә җырчы буларак сез ничек сәхнәгә атладыгыз? Монда Рәмилә бераз генә нюанс. Мин инде җырчы, автор, башкаручы, мин инде 97 елдан бирле. Siz meni so'ngroq bila boshlagansiz, наверное. Chunki Tatariston meni so'ngroq bildi. Moskvalar, Ulyanskiy өлкәләре, Шуашы яклары meni давно bilalar endi уже. Шуңа күрә мин инде ул якларда популярныйм, анда концертлар куядырым. Театрга мин килдем, Раил Садыев Буа театрына килдем мин 2005 елда. Şundan beri bir 6 yıl işledim yanında tiyatroda. Ben bir kaçanda zor sahneye ımtılmadım. Ben yazdım jırlar, üzüm sözlerini yazam, üzüm kilerini yazam. Bir kaçanda ımtılmadım. Beni Rail Sadriyev, biz koyadırıyız spektaküller. Spektaküller koyganda Rail Sadriyev indi bizim tri v одном. Birinci Rail Sadriyev halaklı çıkıp mezekler bile kildire, kızdıra. Ondan sonra indi ikincisi spektakl, üçüncüsü benim yüzüm yazgan jırlarını işçilerimiz tamaşaçıga bule getirir. Tamaşaçı şimdi mezekte tınlay, spektaklda qaray, jır mong bile qaytpa gide. Şunday ne bilen meni Tataristan'a tanıttı Rail Sadriyev. Менә сез гомумән автор, башкаручы буларак кайчан беренче үзегезнең иҗат җимешегезне яздыгыз? Кайчан туды ул? Иң беренче мен 15 yaşında әнкәгә багышлап бүләк итеп инде шигырь яздым. Başta şiir yazıp karadım. İnstrumentlarda birinde instrumentta oynayıp bilmediğim. Endi akademiya kulturaga, institut kulturaga kirgeç. Şunda bir yüzüm kalıp auditoriyalarda her bir auditoriyada fortepian turadır. Men bir barmak bilan oynayıp öğrendim yüzüm. Hatta benim fakultet muzikalny tugul idi. Nende fakultet? Benim kulturologiya, fakultet kulturologiya idi. Şuna göre men indi samostoятельно öğrendim. Pianinoda oynarga, gitarda oynarga öğrendim. Mene iň birinçi yazgan jırım menim. Ул мәхәббәт турында, ул да булса 1980 yok 90 yıllar, 91 yıllar менә шул. Birinci icat etken jırım gitar bilen. Вот şundan indi narsa ekranına gittim indi, jırlar yaza başladım. 91'de men как раз özümnüň tuğan awulum Töben Naratbaş awulunda, bu rayonunun sәнгать җитәкчесе булып клуб ташладым. Klubda ben şundan da sintetizatör aldırttım. O vaxtlar sintetizatörler defisит idi. Şol sintetizatörda men tatandım icad eterge jırlar. Yazdım. Bir kaçında oylamadım, что bu jırlar kimlerdir jırlardır dep indi. Benim jırlarını başkara bitindir. Rüstem Zakirov, Qartay Melenkey, Elfin Ezgamovalar başkara. Yıllarını sizden veren beylermin deyip uylamadım Erkiyette sıkırına başkanıp gitmelisin durmuş Şaşı başı yoldan sima verdiğinde bu bezden yazmaz Gültermez bilirsin, faydır seversin Sürüyüm yaşlıkta yanarmanın kişi Herkesin yuvasan yüreğim Менә сез әйтәсез, үзем уен коралларында уйнарга өйрәндем дисез. Бу ноталарны белеп өйрәндегезме сез? Әллә менә ишетеп кенәме? Юк, миндә слух көчле. Әйе. Менә слух белән мин инде өйрәндем бөтен җырларны. Фортепианда башта уйнарга өйрәнгәч, инде укыган вакытта фортепиандан синтезаторда уйнарга җиңелрәк бит инде. Аннан соң синтезаторда инде мин һәр вакытта слух белән язам. Мин нота белмим. Күп композиторлар, күп җыр язучылар нота белмиләр дип әйтәсем. Табигый сәләт инде. Да, табигый сәләт ул Худайдан бирелгән инде сәләт ул музыканы тыю, музыканы белү.
Менә минем шул сәләтем бар. Шуңа күрә мин җырлар язам. Минем хәзерге вакытта иң беренче әйтеп китәсем килә, 2010 елда Татарстанда, гына түгел, бөтен Россиядә кырылык булды бит. Әйе. Да, кырылык. Менә шуны сорыйм дигән идем, аңладым сүзегезне. Да, кырылык бөтен дөньяда, су юк, күлләр китте, елгалар туктады агуыннан, игеннәр инде уже өлгермәде, кырды. Ринат Рахматуллинның самый минем чыкты туктаяңгыр дигән җыр. Ул менә шундый вакытта килеп чыкты. Кешенең тыңлыйсы да килмәй ул җырны. Ну, ул матур, ул менә күңелгә керә торган шундый җиңелчә генә җыр инде ул. Менә шул җыр, шул моментта эләгеп, мин шушы җыр белән күтәрелеп киттем. Шушы җыр мине популярлаштырды, популярный татар эстрадасы йолдызы булдым мин шуның белән. Күтәрелдем искә. Аннан соң инде шушы зур сәхнәгә килдем инде. Шуннан бирле менә пока Аллаһка шөкер сәхнәдә торабыз, үземнең концертлар, үземнең Төркемегез бар бит инде. үземнең төркем инде җылда чыгып китәбез гастрольләргә, бөтен Россия буйлап. Бармаган татарлар булган җирдә бармаган җирләребез калмады инде. Минем иҗатым, дип әйтәсем килә, минем җырлар башка кешеләргә ошамаган. Менә аның үзенчәлеге нәрсәдә, сезнең фикерегезчә? Ничек уйлыйсыз сез менә? Ну, белмим инде менә ничектер минем үземә бер хас кына булган, үземә генә стиль да, үземә генә бер хас булган стиль ул. Минем сагышлы җырлар да күп, кайгылы җырлар да күп. Минем инде тиз бии торган җырлар да бар дип әйтәсем килә. Менә кеше бит инде җырны яза, мен үземнән чыгып әйтәм, мин җырны язганда, аны күктән алып шигырьләрен язмыйм инде. Аны үзеңнең эчке дөньяңнан гына кичергән вакытта матур җырлар дөньяга тудырып була дип әйтәсем килә. Үзең шушы Казанда кайнап, шул әйберне үтеп, әллә дә булса сиңа якын кешең шушыны сөйләсә, шушы историяны, шушы тарихны, шушы булган ситуацияны, шул вакытта гына җырны язып була инде менә, үзеңнән кичереп. Һәм гомумән менә Әлмәт тамашачысы белән бер инде истәлекле вакыйгалар бармы сезнең күңелегездә? Әлбәттә, беренче тапкыр бу история, бу кызыклы бер история инде. Иң беренче тапкыр концертка килдем мин монда, шулай бит. Монда түгел, Нефтчегә килдем. Зал тулы, ну караңгы зал. Минем бер баянчы инде, үземнең баянчы Ясафиуллин. Тоже минем бер җыр бар иде шундай, грузинский латта, грузинский таба язылган музыкасы. Мин инде киттем дә алга таба сәхнәнең алдына таба киттем. Миңа артка таба биеп кайтырга кирәк. Караңгы күренми. Монда да утлар уйнап кына тора, зал вообще караңгы, стенага җырладым. Артка биеп барганда, анда бит монитор дип әйтәбез инде без, мониторлар тора. Мониторлар кеше артист ишетер өчен. Шул мониторга эләгеп, мин сальтлар ясап, тәгәрәп, сәхнәнең уртасына килеп төштем. Үзем җырлыйм, үзем биим. Теге Ниасафиуллин, шул минем бэк-вокалисткадан сорый икән, бу шулай булырга тиеш дип әйтәде. Шулай задумано дип әйтәде. Шоу булган. Шоу булды инде, короче, халык килде инде. Менә шул Әлмәтнең иң беренче концертым, мин шундый кызык булып, интересле булып кырып калдым мин шунда. Демәк, тагын да истәлекле Әлмәтнең тамашачысын әйтәсем килә, алар шундый итәгатьле, шундый игътибарлы, алар менә үлчәп, сыйнап, сыйфатлап кына карап утыралар менә шундый. Урысча әйткәндә чёткий зритель инде. Избирательный, да. Һәм менә шушы тамашачыларга нинди теләкләрегез сезнең бар? Тамашачыларга әйтәсем килә, беренчедән исәнлек, саулык, пандемияны җиңеп, Алла теләсә, шушылай бездән инде сезгә концертлар, матур җырлар, сездән инде безгә алкышлар, шушы залларга тутырып килгәннәрне, килгән вакытларны сагынып көтәбез инде. Шуңа күрә дә главный шушы булган проблемалар артта калып, алдагы бара торган һәрберебезнең тормышы исәнлектә, иминлектә, тынычлыкта булсын. Мин Әлмәт тамашачысын яратам, Әлмәт тамашачысы мине дә ярата дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә матур әңгәмәгез өчен. Рәхмәт, Рамилә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.
Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында күрешкәнгә кадәр сау булыгыз.